Көкмараның итеге. Көкмара аграр күллиятының қор десант истебарлары Түбән Новгород өлкәсенең Мясной Бор авыл янында эзләнүләрдә катнаша. Шартлар катлаулы, көн салкын, төнлә минуска төшә. Әйләнә тирәдә сазлык. Отрядта 17 кеше узган атнада 3 солдат җәсәден һәм аларның документларын тапканнар. Менә бу аяк киеме Көкмара итеге түгелме диләр. Без алар белән видеорымтәгә чыктык. Көкмара районында 300-дән артык сугышчы шушында урманда билгесезлектә хәбәрсез юлганнар исемлегендә йөри. Именно менә шушы 2 удар армия составында Ленинград блокадасын төзү максатыннан булган операция, Любань операциясында. Һәрбер болшак кисәген үзебезнең кул аркылы үткәрәбез дип. Менә истебарлар гильза тапты, аның içində документ. Монда ишракта егетләр гадәттә 3 тапкыр урак кычкыра. Ура! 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 Көкмара районының қор десанты отряды 30 ел ішінде югалган 300-ге якын солдатны тапкан. Җиңү бәйрәменнән соң кайтырга җыйналар, табылдыкларны белгечләргә тапшырачаклар. Нежелательно вскрывать в полевых условиях. Кырда тапкан әйберләрне ачмауын хәерле, медальоннарга, документларга зыян килергә мөмкин. Без аларны туплап Мәскәүгә җибәрәбез. Казанда да белгечләр эшли. Институт солдатский медальон в Москве. Но у нас в Казани тоже есть. Это бивак, то место, где мы живем 2 недели. Бу кадрларда КФУның қор десанты отряды олар быел Ленинград өлкәсенең Тоснинск районында казу эшләре алып бара. Бөек Ватан сугышы елларында бу урыннарда 54-нче армия дошманга каршы торган. Истебарлар отрядында бердән-бер кыз Виктория Наумова да бар. Экспедициядә 150 кеше катнаша. Удмуртия һәм Татарстан Республикасыннан, Вологодская, Архангельская область, Ямал-Ненецкий автономный округ. Хәзерге вакытта без барыбыз да 50-гә якын солдат таптык һәм аларның өмәргә әзерләнәбез. Солдатларның җәсәден хәрби традицияләргә туры китереп җирлиләр. Прежде всего, это восстановление справедливости. Бу эш барыннан да бигрәк хәбәрсез югалганнарны эзләп табу өчен мөһим. Алар бит безнең киләчәгебез өчен менә шушы урманнарда, сазлыкларда көрәшкән. Без аларның исемнәрен ачыкларга тиеш. Колачлы эзләнү эшләре алып барылганга Татарстаннан Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалучыларның саны елдан-ел төгәлрәк ачыклана. 2022 елга кадәр алар 350 мең дип исәпләнсә, узган ел күбрәк булуын исбатлаганнар. На сегодняшний день цифра... Бүгенге көндә кайтарып булмый торган югалтуларыбыз 378 мең кеше дип бәяләнә. Бу рәсми мәгълүмат, ләкин эзләнүләр дәвам итә. Вакыт узу белән ул сан әле тагын да тәгаенләнергә тиеш. Татарстанда 62 отряд бар. Алар быел җиңү көн алдыннан 100-гә якын солдатның җәсәден тапкан. Экспедициядән кайткач, аларның туганнарын ачыклап, хәрбиләрнең шәхси әйберләрен тапшырырга җыйналар. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Гадел Миңдубаев, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.